Татар радиосында көндезге 10 хәерле көн. Сәгатебезне яңалыклар белән башлап җибәрик. Эфирда Райнур Шакиров. Башта кай бер хәбәрләр турында кыскача. Салам, ничә хәлләр? 5. Нәрсә 5? Хәлләр 5. Ничә инде? 4 түгелме? Юк. 5 полиста түгелме? Юк, 5 кенә. Морт 6дыр. Юк, 5. Шулай 5 булып калсын ярыймы? Я. Давай яңа елларда шулай 5ләргә генә укы. Я. Хәерле хөрмәтле радио тыңлаучылар, эфирда Татар радиосы Уян Татар тапшыруын без башлап җибәрәбез. Мин Рамил Шәрәфиев. Көнебезне шундый матур җырлар белән башлап җибәрәбез. Алга таба иң популяр җырлар, шәп яңалыклар һәм инде әлбәттә сезнең яраткан алып баручылар булыр. 105 FM эшлегендә безнең белән калыгыз һәм әлеге тапшыруны дәвам итик алга таба. Сәлам, менә хәзер ни сөйләштек була? Сез хәзер туры эфирда сөйләштегезме? Әйе, туры эфирда. Шундый үзенчәлекле бер инде ул. Кемдер аңгазаланып чыга, кемдер алдан ук язып куя әйберләрне. Кайбер вакытны уйламыйча да чыгып сөйләргә кирәк. Импровизацион яктан да нәрсә дә сөйләргә кирәк. Менә шушындый туры эфир. Шуңа күрә мин дә синең кергәнне күреп алдым да күз кырый белән генә. Үзем сөйлим, үзем сиңа күрсәтәм. Һәм һәрбер радио тыңлаучы шундый сәләткә ядер инде ул минемчә. Берничә процессны бер юлы эшли торган. Рамил абый, радио алып баручы тагын нинди эшләрне эшли? Эфир вакытына килгәндә, ул бит инде микрофонны кушып сөйләү генә түгел. Мәсәлән, шул ук экрандагы нинди дә булса, хәлне карап барасың син. Мәгълүматны укыйсың, җырларны күчерәсең, мәсәлән, синең шул ук сөйләгәндә синең булырга тиеш әлеге сөйләмгә фон, подложка дип атыйбыз аны. Һәм син шушы подложканы өстәп куярга мөмкинсең, чөнки синең сөйләвең җырысына кереп китәргә мөмкин. Шул ук вакытта син кыен ситуациядан чыга белергә тиештер дип уйлыйм мин. Әйтик, мәсәлән, шундый ук синең кебек бер кеше керсә, ялгыш кына бүлмәгә керсә, ул кергә дә тиеш түгел, чөнки анда өстәбезнең язылып тора. Кирмәскә дип һәм утянган инде. Бер кеше бер онытылып кип китсә, без инде әйтәбез аңа чыгып китәргә, кул белән ишарә ясыйсың анда, яисә әйтәсең ярамый анда әйтергә дип. Ләкин иң төпләре ул синең сөйләм, ул синең шул ук сөйләгән вакытта информацияны күз белән карау, уку, куллар белән эшләү, бу инде клавиатура, мышка, җырны күчереп җибәрү һәм башкалар. Шул, менә бу 3-4 иң төп кирәкле белән берсе. Тавыш матур булыр өчен сез ниндидер күнегеләр ясыйсызмы? Тавыш кына түгел, сөйләм дә минемчә матур булырга тиештер инде ул. Ритм, темпны килибергә тиеш кеше. Тавыш һәм сөйләм матур булсын өчен аның махсус күнегүләре бар, син үзең дә яхшы беләсеңдер. Ул мәсәлән, беренчесе әлбәттә китап уку инде. Татар әдәбиятын уку, нидер классик әсәрләр уку. Шул вакытта күнегүләр, мин иртә белән ясый торган күнегү ул артикуляцион гимнастикалар. Мәсәлән, син биткә масар ясыйсың, телләр белән ниндидер күнегү эшлисең, телне тешләү мәсәлән, тел белән бит эченә төртүләр, тавышны ачу мәсәлән, иртә белән инде без һәрбер алып баручы ул түбәнрәк сөйләшә инде ул. Менә мәсәлән, мин түбән сөйләшмәсәм, тавыш мондай матур булып чыкмас иде инде ул. Аны үзеннән үзе килисең. Шулай ук иртә белән йокы туйдырып уяну, шулай ук тавышка турыдан-туры бәйле әйбер. Әгәр дә син йокың туймаса, синең тавышың да ачылмый. Үзеңне саклап йөрү шулай ук тавышка бик яхшы. Хәзер бит яшьләрне үзең беләсең, алар башларны киергә бик яратып бетермиләр, шарф бәйләмиләр, һаман йөзләре ачык шулай тириләр. Инде без турыдан-туры үзебезнең бердән-бер һөнәргә ия әйбер ул инде безнең тавыш, ул безнең тамак. Без аны ничек тә булса сакларга тиеш. Шушындый факторлардан. Монда эшләр өчен нинди белем алырга кирәк? Монда эшләр өчен ниндидер махсус радио алып баручысы, алып баручылары мәктәбен бетергә кирәкми. Иң беренчесе әлбәттә булырга тиеш синең омтылыш шушы радиода эшләр өчен. Иң төпләреннән берсе ул син сөйләмең булырга тиеш, син татарча яхшы белергә тиеш. Син азмы күпме мәгълүмати яктан бай булырга тиеш. Синең база булырга тиештер дип уйлыйм мин. Белемгә килгәндә мин шәхсән үзем гомумән иҗат ягын карап укымадым. Мин беренче белемем буенча мин авыл хуҗалыгы өлкәсендә ниндидер ашламалар һәм химикатлар буенча эшли торган белгеч. Икенче белемем буенча инженер. Ләкин иҗатка мин кирип киттем. Менә шушы якта студент вакытларында без КВН уйныйдык. КВНда уйнап һәм ниндидер концертлар алып бару, иҗат ягыннан нәрсәдер эшләү һәм шул тартып китерде мине менә бу радиога.
кастинг турында белеп алгач мин булай кызыгыш өчен биреп карадым кастингка. Гомумән мин телевидениедә эшлисем килгән иде. Ләкин шушы радио өлкәсенә ничектер килеп эләктем. Очраклары эшләр дип әйтмәс идем я, бу бәхет шидер инде бәлки. Һәм Аллага шөкер менә шушы өлкәдә 5 елдан артык эшлим хәзер. Эшем ошаганнан ошыгына дип әйтә алам. Рамил абый, сиңа акча түлиләрме? Бу сорауны бөтен кеше бирәдер инде ул. Әлбәттә, һәрбер хезмәт түләнергә тиеш. Ләкин күпме икәнен мин аның әйтмим, чөнки иҗат кешесе ул акча дип эшләргә тиеш түгелдер. Иң беренче чиратта байлыкны без каян туплыйбыз, бу рухи яктан, әйме, бу тамаша. Мәсәлән, җырчы каян туплый байлыкны, ул тамашачыдан килгән алкышлар, җылылык, эмоциялар. Без мәсәлән, радио тыңлаучылар эфирда чыгып сөйлибез һәм үзебезнең җиткерәсе мәгълүматны җиткергәнне аңлап алгач, минем өчен инде күңелдә бер тынычлык барлыкка килә. Димәк, без кешенең кайфын күтәрәбез, без кешене уятабыз, без кешене нидәдер туры юл күрсәтәбез дип. Менә ул минем өчен акчаны алыштыра алырлык әйбер. Ләкин акча әлбәттә кирәк, хәзер дөньяда аеруча безнең кебек иләмәгән егетләргә шулай хәзер барасы килә, җирсе килә, ашап карыйсы килә, киясе килә, акча түлиләр. Һәрбер хезмәт үзен хөрмәт иткән кеше дип әйтик әле без. Хезмәте өчен акча алырга тиеш. Һәм монда да шул ук теге яхшырак эшләгән сайын күбрәк акча алып була дигән әйбер бар бит. Менә монда да шушы принципка таянып була. Мәсәлән, син үзеңне яхшы күрсәтәсең, син эфирдан тыш тагы нинди дә булса эшләр эшлисең икән, әлбәттә сиңа акчасындан күбрәк түләячәкләр. Мин сине тавыштан танып алдым. Башкалар да шулай таныймы? Экран артындагы кеше таныймы я, аны тавыштан гына танырга мөмкин. Менә ләкин теге урамда очраклар эштә кая эшләгәнне ясрагач, әйткәннән соң кеше ничектер әйтеп куя инде. Син менә инде ул иртә белән менә шулай сөйләп утыручы кеше нima дип таныйлар. Гадәттә шулай. Болай менә теге төртеп син бит радио алып баручысы дип килеп әйткән кешеләр бик юк. Ләкин безнең замана кадәр нинди без бит Инстаграмда да бар. Радио станцияның аккаунты бар, YouTube'та каналлар бар, безнең ВКонтакте бар шелтәрләр. Шуңа күрә аннан күреп белүчеләр бар инде. Чөнки без бит радиода гына түгел, башка проектларда да катнашабыз, шул телевизион проектларда да, шул эфирдан тыш проектларда. Шуңа күрә танырга җиңелрәктер. Элек мәсәлән авыр булгандыр инде радио тыңлаучыларына каядыр урамда күреп танып әйтү, сез бит әле радио алып баручы дип. Булай хәзер җиңелрәк. Ләкин алай ук бик теге үземне мин популяр кеше дип әйтә алмыйм урамда. Ниндидер теге киң булмаган даирәдә, танырга мөмкиннәр. Һәм шул сөендерә дә инде. Сез менә җырларны ничек куясыз? Җырларга килгәндә ул аерым бер тема инде ул. Аның өчен аерым бер тапшыру төшерсәң дә әле җитеп бетмәстер инде ул. Радиодагы җырларны сез үзегез куясызмы дигән сорауга җавап бирү авыр да, чөнки аны алдан төзелгән плейлист булачак. Ләкин безнең хокук бар менә шушы җырларның, мәсәлән, урыннан үзгәртү, инде булса темага туры килгән җырларны куеп җибәрү, шул менә мин аңлаткан подложкаларны куеп җибәрү. Бар джингллар, һәрбер радиостанциянең бар үзенең брендлы джингллары. Мәсәлән, шушы джинглны тыңлагач кеше аңлый, мин димәк татар радиосын тыңлыйм дип. Бездә дә шундый, аларны кую, инде булса сэмпллар куеп җибәрү. Гомумән диджей, ул бит инде диджей нәрсәне аңлата? Ул инде шушы тавышлар, шушы җырлар белән эшләп белүче кеше. Менә минем яраткан җырны куя аласызмы хәзер плейлистка? Туры эфирга. Хәзер куя алмыйм. Ләкин безнең бар махсус тапшырулар. Бу тапшыру вакытында без мәсәлән сәләмнәр җиткерәбез һәм кешеләрнең яраткан җырларын куябыз. Әгәр дә шушы тапшыру вакытында син миңа язасың икән эфирга. Рамил абый, сәлам юллыйм минем анда туганнарыма, якыннарыма, әтиәниемә һәм менә шушы хөрмәттән мин шул кешенең җырын сыйлыйм дисәң, әлбәттә аны куеп җибәрәчәкмен. Стеналарда нәрсә? Бу махсус тавышны YouTube һәм кире кайтармый торган әйберләр. Материал дип әйтегез инде, махсус шундый агачтан акланып эшләнгән. Бу нәрсә өчен эшләнә, менә эфир вакытында тыңлаучылар чиста тавыш ишетсен өчен. Гадәттә студияларны төшсәләр шундый материал белән. Бу яңгыраган эффект булмас өчен. Әгәр дә менә буны алып куйсаң, коры таш кына калдырсаң, эфирга бик ямьсез тавыш чыга инде. Булар тавышны йоталар һәм шуңа күрә менә бу яңгыраган эхо дип әйтәләр бит. Шушы яңгыраган тавышны ишетмибез һәм чиста тавыш чыга эфирга. Менә монда 3 монитор, ул ни өчен?
Так, әйдә менә беренчесеннән башлыйбыз. Беренчесе аның тавышның никадәр яхшы дәрәҗәдә яңгыраганын күрсәтә. Монда инде микрофон, эфирдагы музыканың никадәр дәрәҗәгә менеп җиткәнен күрсәтә. Шулай ук сәгать тора безнең, шулай ук безнең монда программалар менә бу башка микрофоннарга, башка колакчыннарга чыгара торган тавышның дәрәҗәсен күрсәтә. Бусы инде техник экран дип әйтик инде. Менә монысы безнең интерактив экран, монда инде безнең күбрәк WhatsApp-ка килгән хәбәрләрне ачып карый алабыз без. Интернеттан инде мәгълүмат эзләү. Менә безнең официаль сайтны ачып куйсаң була. Барлык мәгълүматны шушыннан алабыз. Менә монысы инде иң төп экраннарның берсе, эфирга чыга торган җырлар, бөтен информация, бөтен эфир менә шушында дип әйтик инде. Без махсус программасы бар аның, шушы программада инде без җырларны карый алабыз, күчерәбез һәм башкалар. Ләкин экраннан тыш, шулдан бара әле безнең пультлар. Менә бу иң төп әйберләрнең берсе, диджейларның коралларының берсе дип әйтик инде. Менә бу безнең беренче төп пульт, монысы икенчесе. Беренчесе бу менә безнең эфирга чыгара торган тавышлар. Менә булар инде безнең джинглларны чыгара торган машина. Менә монысы инде безнең менә бу икенче монитордагы бер инде тавышларны чыгара булса шуны куясың. Монысы инде тавыш, ачу тавыш бетерү, телефоннар алу, гомумән каналлар, интернет каналларга чыгару. Моның өйрәнеп чыгарга бик күп вакыт кирәк. Моны бер көндә генә аңлатып бетереп булмый. Үзебез дә әле һаман көн саен индидер яңалык ачабыз шушы пультлар буенча. Бу пультка килгәндә монысы инде микрофоннар белән эштә торган пульт. Монысы мәсәлән беренче менә бу төп микрофон. Монысы инде калган шушы студиядагы микрофоннарны куша торган пультлар. Бу инде безнең турыдан-туры бәйләнә телефонга. Телефон янә шатра, телефонны алып сөйләшәсе юк хәзерге заманда. Без бары тик шушы компьютер аша гына тоташтырабыз һәм әлеге микрофон аша сөйләшә алабыз. Бер юлы без күрәсең 5 радио тыңлаучыны эфирга чыгара алабыз. Менә шул. Наушникларны киеп карарга ярыймы? Әлбәттә ярый. Бу безнең ничек уңайлы туры килде. Коллегабыз Зөлфәт Зинуровның җыры бара. Менә наушникларда җыр ул туры эфирдан. Менә син әлеге тыңлаган музыка, җыр туры эфирда кеше тыңлаганда да шушы көйләр, җырлар бара. Менә машиналарда шул җыр киләме? Аларның радиосына. Машинага да барлык радиолышларга да менә әлеге музыка килә. Менә монда нинди вакытта бара җыр, бернинди тоткарлыксыз безнең радиолышларга да музыка шулай китә. Интернет аша да бернинди тоткарлыксыз һәм турыдан-туры радиолышларга да шулай бара. Безнең ике якка да эшли. Әгәр дә синең радион тотмый икән, машинада яисә өйдә инде сез рәхәтләнеп телефонга кирип, Татар радиосының кушымтасын иквистә телефонга һәм шунда тыңлый аласыз. Дөньяның һәрбер почмагында. Мин бу кабинетта эшләр идем. Нәрсә дип әйтим инде мин сиңа? Тырышлык, теләк һәм тагын бер тапкыр тырышлык һәм берәр көнне сине без монда алып баручы итеп күрербез, Алла бирсә. Шул сиңа уңышлар, иң мөһиме укырга тырышып, шушы сөйләм өстендә зрәк эшләргә. Һәм инде Татар радиосын тыңла һәр вакыт. Сау булыгыз. Рамил абый, фотога төшерсәм ярыймы? Әлбәттә ярый. Мин сиңа үземне тәкъдим итмәкче, чөнки хәзер заманасы шундый, фотога төшереп тотмасаң кеше синең монда килгәнне белмәячәк тә. Шуңа күрә утыр, ошаган урыннан үзеңә кирәкле фотоларны хәзер төшереп алабыз.